Шола телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек мөһим темалар хакында. Шәһәрдәшебез хатын-кыз 3 көннән тоткынлыкта үткәрә. Әлеге җинаять эше буенча шәһәр судында беренче тыңлаулар узды. 2-3 минут эчендә диагностика үткәргә һәм бөтен авыруларны белергә мөмкин. Яшьләр уникаль проектлар тәкъдим итә. Алар белән Ләйсән Ханова танышты. Ястык калынлыгы булса да, язгы бузга ышанма. Балык тутам дип гомерләрен куркыныч астына куючылар кимеми. Машинада барган кагыйдә бузучыны йөгереп куып тута. Чаллы хукук сакчысы популярлыгын югалтмый, интернет герое белән хәбәрчебез очрашты. 10 000 сумга куллыкка сотканнар. 3 ир-ат 36 яшьле хатынны урлыйлар, кыйныйлар, ахырдан Әлмәттәге танышларына озаталар. Бүген Чаллыда әлеге эш буенча беренче суд утырышы булды. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә 4 кеше, шуларның 3-се чаллылылар. Алар 29 яшьлек Гайрат Галиев, 28 яшьлек Габделхак Теркулов, 24 яшьлек Марат Нәҗипов, 48 яшьлек Фәрит Фәсхетдинов Әлмәттән. Аларга карата закон кодексының 3 маддәсе кешене урлау, фахишәлеккә җәлеп итү, караклык маддәләре буенча җинаять эше кузгатылды. Хатын-кызны хаты кыйныйлар, тешләрен коеп төшерәләр. Аны танырлык түгел иде. Тикшерүчеләр узган елның 29 августында 36 яшьлек хатын-кызның һәм үзе белән яшәүче ир-атның төнге клубта ял итүен ачыклады. Әлеге пар һәм гаепләнүчеләр арасында низак чыга. Хатын бергә торучы ире белән өенә кайтырга җыена. Ярты юлда үз артларыннан клубтагы яшьләр күзәтеп баруын аңлыйлар. Куркып калган хатын-кыз иренә полициягә мөрәҗәгать итәргә куша. Они никак не отреагировали. Полиция бүлегендә игътибар бирмиләр, куып чыгарырга телиләр, чөнки ул бераз эшкән иде. Ул берничә тапкыр керә вакытында алынсалар, кайнар эзләр буенча шундук табырлар иде. Өйдәш ире полиция бүлегендә эшләүчеләргә вакыйганы аңлаткан арада хатын машинада утырып кала. Гаепләнүчеләр шәһәрдәшебезне автомобиль салоныннан сөйрәп чыгаралар һәм үзләренең машиналарына утырталар. Газ бистәсенең 5-12 йортына алып китеп көчлиләр. Шуннан соң Сидоровкадагы гаражга илтеп тәүлек дәвамында кыйныйлар. Ахырдан исә таныш сутенерларына Әлмәт шәһәренә 10 000 сумга сатып җибәрәләр. Через 2 суток она... 2 тәүлектән ул элемтәгә керде. Интернет аша үзенең Әлмәттә икәнен 10 000-гә сатканнарын хәбәр итте. Фахишәләрнең берсе планшетын зарядкага куеп калдырган була. Ул шуннан шалтырата. Без полициягә хәбәр иттек, Әлмәткә барырга кирәк дигәч, аны каян эзлибез дип җавап бирделәр. Бүген судның беренче утырышын кичектерергә туры килде. Гаепләнүчеләрнең берсе суд залында үзен начар хис итә башлады. Киләсе суд утырышы 1 айдан соң булачак. Җинаятьчеләр, җинаять кылган кешеләр үзләренең гаепләрен танымыйлар, алар төрле үзләренчә төрле хәлләр белән җинаяттан котылу юлларын эзлиләр. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, Максим Орлов, яңалыклар. Яшьләр уникаль проектлар тәкъдим итә. Шәһәр башлыгы фикеренчә, аларны ишетергә, алай гына да түгел, тәкъдимнәрен тормышка ашыруда теләктәшлек күрсәтергә кирәк. Шул максатта Наил Мәхдиев аларны шәһәр җитәкчелеге, оешма предприятие башлыклары белән таныштырырга уйлаган. Бүген яшьләр җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә чыгыш ясады. Кызыклы һәм шәһәр өчен файдалы булырга мөмкин проектлар белән хәбәрчебез Ләйсән Ханова танышты. Нибары 2-3 минут һәм син үзеңнең бөтен авыруларың турында беләсең. IT-парк президенты Артур Нуртдинов Сәламәт Чаллы проекты кысаларында шундый уникаль җайланма тәкъдим итә. Пассив электрод уч төбенә китерелә, активы 24 нокта буенча йөртелә. Нәтиҗәләр шунда ук мәгълүматларны эшкәртү базасына җибәрелә. Аппаратны әзерләүдә бөтен Россиядән программа осталары һәм табиблар катнаша. Белгечләр диагнозның дөрестлеге 90%-ка кадәр җитә дип ышандыра. Бүген IT-парк президенты Алина Квитко үзенең сәламәтлеген тикшереп карады. Очень здорово, что такая штука вообще появилась, потому что можно... Мондай аппарат ясуларына бик шатман. Сәламәтлек турында барысында тиз арада белеп була. IT-паркта ел сайын медицина тикшерү узабыз. Әмма бит 1 ел дәвамында күп нәрсә үзгәргә, авырулар килеп чыгарга мөмкин. Он все-таки будет доврачебным, и помощь врачу. Аппарат табибкайча тикшеренүне күздә тота, ягъни табибка ярдәмгә дип әйтсәк тә була. Тиз арада диагноз куярга ярдәм итә. Бүген безне табиблар әле бер кабинетка, әле икенчесенә йөртсә, без булардан коткарабыз. Бары тикшерелегез дибез. Диагноз кую җайланмасы шәхси клиникада таслаштырылган инде. Шәһәрдә аның белән кызыксынучылар бар. Алар арасында башкарма комитет җитәкчесе Наил Мәхдиев та. Ул бүген түрәләргә Артур Нуртдинов тәкъдим иткән проектны өйрәнергә күрсәтмә бирде. Ты когда знаменитым станешь, нас не забудешь, ладно? Хорошо. Учитывая. Обнадежил.
Әйдәгез шулай эшләп карыйк, сезнең идеяны шәһәр өчен кулланып була дип уйлыйм. Алга таба бергәләп эшләрбез дип исәплим. Мы ставим перед собой цель культурное преобразование города Набережной Челны, формирование его уникальности и яркой городской среды. Артур шәһәрдәшләрнең сәламәтлеге турында кайгыртса, метро мәдәни белем бирү мәйданчыгы кураторы Виктория Штанка рухи яшәеш турында сөйли. Ә Ивент парк проекты авторлары шәһәрдәге иң матур урыннарның берсе яр буе паркының киләчәге өчен борчыла. Яшьләр үз көчләре белән парктагы күл буенча сарту өчен 5 шөмә үткәргән 3 КАМАЗ чүп түккән. Проект исә бу урынны халык яратып йөри торган урын итүне күздә тота. Прокладка дорожки из натурального камня вокруг озера. Күл буен табигый ташлар белән әйләндереп алырга, бирегә утыргычлар урнаштырырга уйлыйбыз. Күлне тагы да ныграк чистарту сорала, һәм бу урын ивент чаралар уздыру урыны булачак. Ивент чаралар ресторан, фитнес һәм шигърият темаларын үз эченә ала. Алар эшмәкәрләргә адресланачак. Наил Мәгдиев быел Татарстанда парк һәм скверлар елы икәнлеген искәртте. Баш архитекторга һәм торак коммуналь хуҗалыгы башлыгына 2 атна эчендә бу юнәлештә эш планын әзерләргә күрсәтмә бирде. Яшьләр проекты да файдага булырга тиеш. Лейсан Ханова, Максим Орлов, Яңалыклар. Шаллы дотацияләргә яшәми керем 8 миллиард сумнан артып китә. Аның 3 миллиард сумнан артыгы шәһәр бюджетының үз керемнәре. Финанслар идарәсе башлыгы бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә 2014 ел бюджеты үтәлеше турында хисап тотты. Шаллыда барлыгы 24 миллиард сум салым җыела, шәһәргә аның 8 миллиарды дотациялар булып кире кайта. Керемнең иң зур өлеше физик затлар кеременә салымнан формалаша. Основной объем собственных доходов. Шәһәр кеременең 41%-тан артыгын физик затлар кеременә салым тәшкил итә. Бюджетка барлыгы 1 миллиард 544 миллион 793 сум акча кертелгән. Кыш төгәлләнде, юллардагы чукырларны ямар вакыт. Юл хуҗалыгы хезмәткәрләре инде бер атна элек әлеге эш белән шөгыльләнә башлады. Бүген башкарма комитет җитәкчесе аларга тизлекне арттырырга күрсәтмә бирде. Моннан тыш юлчылар өчен эш графигында билгеләде. Иң мөһиме бөкүләр булдырмаска омтылырга кирәк. Эшләрнең тиз һәм сыйфатлы башкарылуын беренче урынбасар Ринат Абдуллин һәм торак коммуналь хуҗалыгы башлыгы Рафаэль Кыямов чиратлап контрольдә тотачак. Основную работу Төп эшләрне төнлә башкарыгыз, ә көндез пик сәгате тәмамлангач сәгать 9-дан соң. Кич белән 5-нче яртыдан кичке 7-гә кадәр төп проспектлардан техниканы алып туру яхшы булыр. Бу юлчылар өчен ял итү вакыты булырга тиеш. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсе яңа түрәне тәкъдим итүдән башланды. Комсомол районының хәзер 50 яшьлек Владислав Гаврилов җитәкләячәк. Ул КАМАЗда чыгу үткән, узак еллар җитәкче урыннарда эшләгән. Шәһәрне һәм чалларны яхшы белә. Башкарма комитет җитәкчесе әйтүенчә, район башлыклары нәкъ шундый сыйфатларга ия булырга тиеш. Исегезгә төшерәм, Владислав Гаврилов Комсомол районы башлыгы вазифасына конкурста җиңде. Һәм тагын кадрлар үзгәреше хакында Гаврилов билгеләнде. Башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Илдар Яруллин үз теләге белән вазифасыннан китте. Ул мэриядә 15 елга якын хезмәт куйды. Мәгариф идарәсендә милли мәгариф буенча бүлек башлыгы урынбасар булды. Аппарат җитәкчесе итеп 2012 елның сентябрендә билгеләнгән иде. Теләгән һәркем Солнечный парк торак комплексы белән якыннан таныша алды. Язның беренче көнендә бирегә булачак фатир хуҗалары җыелды. Алар төрле бәйгеләрдә катнашты, күршеләре белән танышты, йортларның ни дәрәҗәдә матур сыйфатлы итеп төзелгәнен күрә алды. Кунаклар өчен самавырдан ясалган чәйне тәмле куймаклар белән эчте. Балаларны баллы ризыклар белән сыйладылар. Төрле кызыклы һәм мавыктыргыч бәйгеләр оештырылды. Мы посмотрели квартиры, прошлись по этажам. Без фатирларны карап чыктык. Бу торак комплексында чыннан да яшәү дәрәҗәсе икенче төрле. Ул яшәү сыйфатын яхшыртуга юнәлдерелгән. Бәйрәмдә катнашучыларның күпчелеге үзләренә фатир сайлады. Беренче сатып алучы һәм аның тормыш иптәше күршеләре белән танышу өчен бирегә махсус килгән. Аларга фатир ачкычларын да тапшырдылар. Хәзер алар ремонт белән шөгыльләнә. Как только мы зашли, подъезд. Подъездга керү белән матурлыкка шаккаттык. Диварларга, биек түшәмнәргә игътибар иттек. Баскычлары мәрмәр таштан. Күп уйлап тормадык, сатып алырга кирәк дигән карарга килдек. Язны каршы алырга килгән кунаклар өчен экскурсия уздырдылар. Солнечный парк шәһәрдәшләрнең игътибарын шундук җәлеп итте, ди төзүчеләр. У нас здесь есть на цокольном этаже парковка. Безнең биредә парковка да бар. Бирдә яшәүчеләр иң аскы катта машинасын калдырып, лифтта үзенең фатирына кадәр күтәрелә ала. Фатирлар бик әйбәт, мәйданнары төрле, зур. Бөтенесенә дә ошар дип уйлыйм. Моны үз күзләрем белән күрергә кирәк.
Солнечный парк турак комплексы 46-нчы мәхәлләдә яшел зона янында урнашкан. Яр буе паркыннан ерак түгел. Шәһәр үзәге дә якында гына. Җәмәгать транспорты тукталышларына тиз арада барып җитәргә мөмкин. Шаулыға Қозан егетләре киләчәк концерт 5 март көне Сара Садыкова исемендәге концертлар залында була. Қозан егетләренең яңа составы белән әзерләнгән тамаша кызыклы булырга охшаган татар эстрадасы йолдызлары өр-яңа җырлар, кабатланмас программа һәм уен көлке вәгъдә итә. Бүген концертка 2 билет уйнатабыз, аны үтү өчен яңалыклар чыгарылышын игътибар белән карарга һәм түбәндәге сорауга җавап бирергә кирәк. 3 тапкыр боз астына китеп исән калган балыкчының исем-фамилиясе ничек? Җаваплар Чаллы ТВ телевизия компаниясының ВКонтакте төркемендә иртәнге сәгать 8-гә кадәр кабул ителәчәк. Җиңүче гадәттәге рандомайзер программасы, ягъни очраклы төстә соннарны сойлап алу юлы белән билгеләнәчәк. Ә хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Ясты калынлыгы булса да, язгы бозга ышанма. Балык тутам дип гомерләрен куркыныч астына куючылар кимеми. Машинада барган кагыйдә бузучыны йөгереп куып тота. Чаллы хукук сакчысы популярлыгын югалтмый, интернет герое белән хәбәрчебез очрашты. Газета «Пенсионер» в Татарстане. Все о пенсиях, консультации юристов, советы народной целительницы. Полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. 5 март Яр Чаллы шәһәре Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Казан егетләре концерты. Кыскасы шәп булачак. Рәхим итегез. 6+. Артроз, остеохондроз, гипертония, варикоз. Болезней много, аппарат один. Алмак 01. Приобретайте Алмак на праздничные акции со скидкой 10% до 9 марта в аптеках Милфарм. Жилой комплекс Чаллы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с Чаллы-Яр. Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Автор башкаручы Гүзәлия дусларынча Илназ Бак, Алсу Абелханова, Сөмбел Билалова, Радик Юльяхшин һәм башкалар 21 март мэрия концертлар залында. Lexus, набережные Челны. Мы открыты. Lexus автосалоны матурлык һәм киязлекне шул ук вакытта гадилекне сөючеләр өчен үз ишекләрен ачты. Lexusның бердән-бер дилеры 2500 квадрат метр мәйданда урнашкан. Аның яртысы шоурум өчен. Биредә бер юлы 10 автомобильне күргәзмәгә куярга мөмкин. Автосалонны ачу тантанасында Toyota Motorның вице-президенты Фумитака Кавасима да катнашты. Lexus автосалонында җитештерүченең барлык модельләре дә тәкъдим ителәчәк. Lexus NX яңа модель. Сатып алучылар аны бары тик уңай яктан гына бәяләп өлгерде. Разнообразие комплектаций. NX моделе комплектацияләр төрлелеге белән аерылып тора. Ул төрле яшьтәге, төрле социаль катлам кешеләренең таләпләренә җавап бирә. Тантаналы чара көтелмәгән бүләк белән тәмамланды. Оештыручылар салон ачылу уңаеннан Мәскәү җырчысы Ираклий Перскалаваны чакырдылар. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре сулыкларны контрольгә алды. Кече суднолар буенча дәүләт инспекциясе белгечләре елга һәм күлләргә чыгып балыкчылар белән әңгәмәләр алып бара. Язгы боз ясты калынлыгы булса да ышанмады халык мәкале. Әмма язын балык яхшырак чиртә дип боз өстенә чыгучы балыкчылар саны бермә-бер арта. Дней через 10, если вот такое обильное тепло будет, на лед будет выходить небезопасно. 1 марттан МЧС хезмәткәрләре сулыкларга рейд оештыра. Республикада көннәр җылыта башлау белән боз өстендә юкара башлады. Бүген Первомайка мәйданына 20ләп балыкчы җыелган. Әйтүләренчә, алар куркынычсызлык кагыйдәләрен яхшы белә. Кешеләргә барганда күп кешегә веревка алабыз, веревка, санки, палки, чтобы на лед. Күрәсәң дә уже боз ватыла башлый.
Веревка обязательно. Юрий Салдускин биредә таңнан ук әлегә кечкенә генә бер балык эләккән. Бу шөгылем табыш өчен түгел, күңел өчен ди. Гомере буе балык кайырган. Боз ярылып 3 тапкыр суга да төшеп киткән. Раз провалился. Руки растопырил, так встал. Берсендә суга төшеп киттем, кулларны як-якка суздым да бозга таянып чыктым. 5 метр ераклыкка китеп, аяк киеменнән суны түгәгенә башлаган идем, тагын төшеп киттем. Башка мондый хәл кабатланмас дип ышана Юрий. Бүген боз калынлыгы уртача 60 сантиметр. Боз өстенә чыгу өчен аның калынлыгы 7 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Түбәнкама ГЭС якын булу сәбәпле су күтәрелергә дә мөмкин. Бассейн здесь наполняется вода. Бассейнга су тула да аны төшерәләр. Боз калынлыгы 60-70 сантиметр. Ул калын. Әмма җепшек көннәр дәвам итсә, гидроэлектростанциyaдан су төшкәндә боз ярылырга мөмкин. Узган ел 8 балыкчы боз астына төшеп һәлак булды. Быел әле хәвефле очраклар күзәтелмәде. Коткаручылар балык тотучыларга бер-берсеннән 6 метр ераклыкта утырырга киңәш итә. Үзең белән аркан һәм коткару жилеты йөртергә кирәк. Иң мөһиме алкоголь эчемлекләр кулланмаска. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Максим Орлов, Яңалыклар. Интернет челтәрендә ел ярым элек урнаштырылган видеоязма әле һаман да популяр. Аны караучылар саны 4 миллионга якын. Видеоязма герое безнең шәһәрдәшебез инспектор Радик Гыйлметдинов. Ул УАЗ машинасында барган кагыйдә бузучыны җәяү йөгереп куып тота. Радик спиртлы эчемлекләр кулланган шоферны ачыклап кына калмый, интернет героена да әйләнә. Инспектор белән безнең хәбәрчебез очрашты. Кагыйдә бозучы артыннан кеше Шилне авылына кадәр куып барырга туры килә. УАЗ машинасының тизлеге сәгатенә 20 чакрым була. Регистратордан алынган видеоязманы Радикның хезмәттәше интернетка урнаштыра. Шуннан соң чаллы инспекторның популярлыгы көннән-көн арта. Аны хәтта Супермен, Шварценеггер дип атыйлар. Әмма Радик Гыйлметдинов үзен гади инспектор дип саный. Минем урында башка хезмәткәрләр дә шулай эшләр иде ди. Уйлап торырга вакыт юк иде. Мин тиз генә машинадан сикереп төштем дә куып тоттым. Хезмәттәшләре әлеге видеоязманы күргәч елмаеп куя. Бу аларга кызык булып тоелды ди Радик. Ә менә өйдә гаилә башлыгының дәрәҗәсе үсә. Супруга мне относится к моей работе. Тормыш иптәшем минем эшемне аңлый, кайтуымны көтеп тора. Улларым үскәч полиция хезмәткәрләре булырга тели. Олы улым киемнәрне дә киеп карый. Радик физик яктан башка инспекторлардан аерылып тормыйм ди. Спорт буенча зур казанышлары да юк. Әмма физик яктан һәр вакыт көчле булырга кирәк ди. Чөнки эштә инспекторны төрле сынаулар көтеп торырга мөмкин. Шуңа да герой инспектор гантельлар күтәрә, йөгерә, вакыты булганда тимер аякта чаңгыда шуа. Видео бер очракны гына теркәгән. Радик Гыйлметдиновның моңа кадәр дә машина артыннан җәяүләп йөгергәне булган. Постоянно водитель пьяный бросает. Исерек шоферлар автомобильләрен еш ташлап калдыра, баштарак куып баручы ЮХИДИ хезмәткәрләреннән машинада качып котылырга телиләр. Алай да булмага җәяү төшеп йөгерәләр. Мин эшләгән дәвердә хокук сакчыларыннан качып котыла алган автомобилистлар 1-2 генә булгандыр. Әлеге очрактан соң инспекторны мактау кәгазьләре белән бүләклиләр, әмма тыйнак герой җәмәгатьчелек тарафыннан игътибарны бик яратмый. Кагыйдә бозучыны исә ел ярымга машина йөртү хокукыннан азат иткәннәр. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.